Эфирда атна яңалыклары белән студияда Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Яңа коронавирус йогышы таралуга бәйле хәл бөтен дөньяда киеренке кала. Алабуга районында вазгыять нинди? Шәһәрдә экология илкүләм проектын тормышка ашыру дәвам итә. Җирле урманчылар ничә агач утырткан? Россиядә 2021 елның 1 гыйнварыннан шәхси йорт территориясендә шүп яндыру һәм учак ягу тыелачак. Яңа коронавирус йогышы таралуга бәйле хәл бөтен дөньяда киеренке кала. Авыру очракларының артуы бигрәк тә соңгы 3 айда күзәтелә. Бүгенге көндә Алабуга районында пандемия башланганнан бирле ковидның 98 очрагы теркәлгән. 75 кеше савыккан, кызганыч 7 үлем очрагы теркәлгән. Бөтен дөньяда иң мөһим тема буенча җитәкчеләрнең гомум шәһәр киңәшмәсендә дә фикер алыштылар. Коронавирус йогышы таралуның икенче дулкыны вакытында сентябрь-декабрь айларында Алабуга районында коронавирус юктыруның 23 яңа очрагы ачыкланган. В инфекционный госпиталь в соответствии со схемами маршрутизации. Алабуга һәм якын тирә районнардан килгән ковид госпиталенә ноябрьдә 322 кеше хастаханәгә салынган. Хәзерге вакытта госпитальдә 98 кеше, ноябрьдә 1438 кеше кискен респиратор авырулар белән авырый. 7 декабрьгә булган мәгълүматларга караганда 28 авыру һәм контактлы кеше медицина күзәтү астында тора. Чит илләрдән килгән кешеләрне контрольдә тоту алып барыла. Бу вакыт эчендә чит илләрдән 132 кеше килгән. Аларның 4-сенә ковид буенча мәгълүмат булмауга кагылышлы бер кертмә төзелде. Андый авырулар булганда амбулатор кабул итүгә чиратларны киметү буенча даими рәвештә оештыру чаралары күрелә. Хәзерге вакытта ОРВИ белән авыручыларны бала тудыру йорты бинасында кабул итәләр. Декабрь башында өстәмә көтү залы ачылды. Компьютер томографиясына чират көтүчеләр өчен янкырма төзелде. Бүген җирле медикларга Алабуга медицина училищесының 126 студенты булыша. Как известно, около 80% пациентов с ковид Билгеле булганча, ковид пациентларының 80% амбулаториядә дәвалана. 12 дару бушлай илтеп җиткерелергә тиеш. Моңа ОРВИның клиник күренешләре булу, бер генә булса да эпидемиологик билгеләр булу, чит ил сәфәреннән кайту, ковид булган зат белән тыгыз элемтәләр булу нигез булып санала. Яки үпкәдә булган үзгәрешләрдә. Яңа система эшенең ике атнасы эчендә волонтерлар тарафыннан Алабугадагы 123 авыру кешегә түләүсез дару кайтартылган. Кайнар линияга мөрәҗәгать буенча волонтерлар 2 шылтыратуны үтәде. Башкарма комитеты аларга транспорт бирә. Хәлне исәпкә алып, санитар һәм яклау чараларын үтәмәгән өчен җәза чаралары катгыйлана. Соңгы атнада Роспотребнадзор тарафыннан 86 объект тикшерелде. Ваклап сату һәм җәмәгать туклануы адресына 15 күрсәтмә бирелде. Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре тарафыннан рейд чаралары нәтиҗәләре буенча бер атна эчендә 155 административ беркетмә төзелде. Аларның 7-се урындагы затларга карата. Тәртип бозучыларны ачыклау эшенә волонтерлар җәлеп ителде. В большинстве случаев основанием для составления протоколов является отсутствие средств индивидуальной защиты органов дыхания. Күпчелек очракта сулыш органнарын индивидуаль яклау чаралары булмау. Мин сулыш органнарын шәхси саклану чаралары белән яклау турындагы таләпләрнең бары тик битлек, борынын һәм авызын тулысынча япкан очракта гына үтәлгәнлегенә игътибар итәсем килә. Агымдагы вазгыятьтә чараларны үтәү бик мөһим. Лилия Ягудина билгеләп үткәнчә, бу таләпләр яңа ел бәйрәмнәре алдыннан аеруча актуаль. Гөлназ Гайни, Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәйгәлләмов, атна яңалыклары. Әмма табиблар фикеренчә, быел яңа ел корпоративларын үткәрүдән баш тартырга кирәк. Моның урынына хезмәттәшләр белән интернет кичә оештырырга була дип саный сораштыруда катнашкан табиблар. Быел эпидемиологик хәл катлаулы булу сәбәпле яңа ел корпоративларын үткәрүдән баш тартырга кирәк. Кайбер төбәкләрдә мондый чараларны үткәрүне тыюны күздә тоткан законнар белән җайга салуда бар, диде табиб-аллерголог, иммунолог Владимир Валибок. Ул билгеләп үткәнчә, дистанцион кичә гадәти бәйрәмгә яхшы альтернатива була ала. Кичәне видео элемтә аша оештырырга була дип саный табиб. Инфекционист, вакцинолог Евгений Тимаков шулай ук зур компанияләрдә корпоративлар үткәрүдән баш тартырга киңәш итте. Моннан тыш, әгәр дә бәйрәм оештырсалар, кичә өчен иркен җилләтелә торган бүлмә сайларга кирәк дип билгеләп үтте инфекционист. Яңа ел корпоративын урамда үткәрү дә яхшы альтернатива. Анда һавадагы вируслы кисәкләрнең концентрациясе бүлмәдәгегә караганда түбәнрәк булачак. Ләкин урамда да социаль дистанцияны үтәргә кирәклеген истә тотырга кирәк дип өстәде табиб. Яңа ел яңа фатирда. Алабугада Булгар урамы 6-нчы йорт адресы буенча урнашкан яңа йортка күченү тантанасы булды. 89 гаилә үз фатирларыннан ачкыч алды. Алар арасында ятим балалар, социаль ипотека программасында катнашучылар, грант алучылар бар. 105 фатирлы йорт Танайка 2 мәхәлләсендә урнашкан. 5 катлы йорт
торак һәм шәһәр мөхите милли проекты буенча төзелгән. Бу ялларда күп кенә алабыгалар үй туйлары уздыра. Шәһәрдә 105 фатирлы йорт кулланышка тапшырылды. Дәүләт торак фонды төзегән йортка бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, күп балалы гаиләләр, грант алучы табиблар, ятимнәр күчте. Бүген берсәләр, иртәгә керәбез. Алла берсә, көтәбез әйе. Siz yaş гаилә инде. Яшь гаилә әйе. Ничә балагыз бар сезнең? 2 бала. 2 бала. Ничә бүлмәле квартира инде сезнең? 3 бүлмәле Әйе. инде. Әйе. Яңа елны каршылыйсыз инде монда. Алла берсә. Әйе. Монда каршы алабыз яңа елны. Көтәбез, сагынып көтәбез. Тем более 15-нде минем туган көне. Как раз подарок. Кайчан күченәсез торырга? Алла берсә, барып чыкса, ялларда планируем. Бу ялларда уже. Әйе. Яңа елны монда каршылайсыз инде. Алла берсә, әйе. Әйе, сез үзегез турында сөйләгәнсез, яшь гаиләме, сез кем, балаларыгыз бармы, нилме? 2 балам бар. Яшь гаилә инде. Бик кирәкле инде бу сезгә инде. Кирәкле инде, әйе. Көттек инде. Почти 14-нче елда очередька баскан идем, шуннан бирле көтәбез. Дорогие друзья, ваши бурные аплодисменты! Новый дом открыт! Аделина Дамалазова һәм Василий Кословский яшь гаилә. Алар ятимнәргә торак программасы буенча фатир алды. Яшьләрне котларга дип район башлыгы Рөстәм Нуриев һәм Дәүләт торак фонды директоры урынбасары Булат Гилманов килгән иде. Биредә фатирлар шәхси җылыту казаннары белән җылына, барлык кирәкле сантехника бар. Бу 7 подъездлы 5 катлы йорт. Бу йортта тагы 10 квартир буш бар иде. Теләүчеләр булса, аларга бирә алабыз. Булай безнең 3 еллык план төзелгән жилищный фондта, 3 елны карасак, где-то 98 семья чиратта тора, квартираларга, аларга без якын киләчәктә максатларына карап, тагы яңа йортлар төзәячәкбез. Безнең 3 еллык инвестиционный программа төзелә. Ел сайын без аны корректировать итеп барабыз. Яңа килүчеләр, яңа менә программа ачып җибәрдек, молодая семья дигән. Ул программа буенча чиратка бассалар, аларга да шушы 3 ел арасында квартира белән тәэмин итәбез. Айсина Хәбриева фатирын социаль ипотека программасы буенча алган. Яңа ел бәйрәмнәрен яңа өйдә каршылый алуыбызга бик сөенәм ди. Бу квартираны соципотека программасы буенча алдым. Мен бу квартираны бик узак көттем. Ничә еллар элек баскан, өйләр төзелмәде. Бу үй төзелеп бетеп, квартираны выиграть иткәннән соң да күпме вакыт үтте. Ниһаять, менә квартираларны ачкычларын тапшырдылар. Инде бүлеп куйдык, кайда нәрсә булачак, планлаштырып, барыбер монда бу булыр, монда булай куярбыз дип уйлап куябыз инде. Мин беренче тапкыр килдем, күрдем, бик куандым, шатландым. Инде уларны быел кереп булмас дип уйлаган идем инде, чөнки бик озак көттеләр. Карап чыктыгыз инде шады сезгә име? Карап чыктым, бар әйбергә шады. Бу йортта фатир ачкычларын 26 ятим, социаль ипотека буенча 62 гаилә һәм 1 грант тоткан табиб алды. Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгәләмов, Фатна яңалыклары. Соңгы 2 елда Алабуга урманчылыгы хезмәткәрләре 190 меңгә якын агач утыртты. Әлегеш экология милли проект кысаларында алып барыла. Исегезгә төшерәбез, проект 2 ел элек старт алды һәм 2024 елга кадәр гамәлдә булачак. Алабуга урман хуҗалыгы хезмәткәрләре нигездә чыршылар утырта, кечкенә үсентеләрне җирле питомниктан алалар. Ни өчен нәкъ менә бу агач? Чөнки пошылар аларга кагылмый, алар өчен ул бик шәнечкеле. Ә менә наратларны бик яратып ашыйлар ди. Чыршылардан тыш урманчылар карагач та утырта. По Елабужскому району в 2019 году было. Алабуга районында узган ел 15 гектар майданда 153 мең сумлык агач утыртылган. Быел 31 гектарда 600 мең сум күләмдә. Әле тагын 160 кило имән чикләвеге җыелды. Киләсе елда 21 гектар майданда агач утыртылачак. Экология ил күләм проектын тормышка ашыру барышында урманчылар 190 меңгә якын агач утыртты. Ә киләсе елда тагын 84 меңне утырту планлаштырыла. Бу эш Морт урманчылыгында алып барыла, ягъни Морт авылы җирлеге тирәсендә һәм Нөхрәт елгасына кадәр. Федераль программа 2004 елга кадәр гамәлдә булачак. Бу вакыт эчендә киселгән урманнарны 100% торгызырга кирәк була, ягъни күпме кискән, шул кадәр агач утыртылырга тиеш. На этот год. В общем, по Татарстану. Быел Татарстан буенча урманнар 80%-ка утыртылган. Безгә бу санны 100%-ка тутырырга кирәк. Урманнарны үстерү бик авыр бит. 30-50 сантиметр диаметрлы агачлар 100 ел үсә. Без аларның үсеп җиткәнен күрә алмаячакбыз инде. Кайбер үсентеләр кызудан үлә, кайберләрен пошый ашый, кешеләр кисә. Бу бик катлаулы процесс.
Милли проект бик мөһим, ул бик күп майданда урманнарны торгызырга мөмкинлек бирәчәк, дип ышана урман хезмәткәрләре. Гөлназгани, Ринат Гинятов, Атна яңалыклары. Россиядә 2021 елның 1 гыйнварыннан шәхси йорт территориясендә шүп яндыру һәм учак ягу тыелачак. Яңа елдан янгынга каршы яңа кагыйдәләр гамәлгә керә. Документта бәян ителгәнчә, шәхси йортларда тиешенчә җиһазландырылмаган урында ризык пешерү өчен учак ягу, шулай ук шүп яки үлән яндыру тыела. Әлеге кагыйдәләр 2026 елга кадәр гамәлдә дип санала. Аннан соң алар яңадан каралачак. Кагыйдә бозучыларга 2-3 мең сум күләмендә штраф салынырга мөмкин. Янгын чыккан чиракта исә 5 мең сумга кадәр штраф түләргә туры киләчәк. Эпидемиология хәл аркасында район башлыгы Рөстәм Нуриев халыкны телефон аша кабул итте. Быел аңа үз сораулары белән 15 кеше мөрәҗәгать итте. Алабугалларны су белән тәэмин итү, музыка уен кораллары сатып алу, коммуналь хезмәтләр өчен югары түләү кебек сораулар борчыды. Әйтик, Танайкада яшәүче Виктория Марковкина авыл территорияләрен тотрыклы үстерү программасында катнашкан һәм йорт төзергә планлаштырган. Әмма программа узган ел тәмамланган иде. Аңа башкарма комитетының торак бүлегенә мөрәҗәгать итәргә тәкъдим иттеләр. Анда гаиләсе өчен авылда йорт төзү программасын сайлаячаклар. Анна Балубанова район башлыгына яшьләр урамындагы 10 номерлы йортны капиталь ремонт программасына кертү үтенече белән мөрәҗәгать итте. Август айында йортта яшәүчеләрнең гомуми җыелышы булды. Анда да бу мәсьәлә каралды. Рөстәм Нуриев сүзләренчә, йорт 2023 елга капиталь ремонт программасына кертеләчәк. Мөрәҗәгатьләрнең бер өлеше урында ук хәл ителде, бер өлеше эшкә алынды. Алабуга мәдәният идарәсе хезмәткәрләре яңа елга төрле чаралар оештыруларын дәвам итә. Шундыйларның берсен көзге татар халык театры режиссеры Нина Салимуллина оештырды. Чебурашка паркында узган тамашага сценарий язганда уеннарны бик җентекләп эзләдем. Кышкы уеннар янында халыкның җырлы биюле уеннарын да кертәсем килде. Нәкъ халык уеннарында безнең яшәү тарихыбыз, үткәнебез чагыла, дип сөйләде ул безгә. Кадерле дуслар, туганнар, апа, түтәй, абыйлар, бала-чага, малайлар, килегез бүген бирегә, күңелле булыр монда. Уйнарбыз да, көлербез дә, җырларбыз да, биербез, ярышларда катнашып, паркны гөрләтербез. Чебурашка ял паркында Алабуга мәдәният сарайы хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган тиздән яңа ел дигән күңел ачу чарасы булып үтте. Биредә балалар да, әти-әниләр дә, хәтта әбиләр дә килгән иде. Халык шау-гөр килеп уен конкурсларда катнашты. Эш пеледиш Мари халык фольклор ансамбленең җырлары яңгыраганда алар белән бергә биде. Спорт уеннары халык уеннары белән аралаштырып оештырылуы мәдәният хезмәткәрләренең үз вазифаларын белеп төгәл башкаруларын тагын бер кат дәлилләде. Бәйрәмнең рус һәм татар телләрендә алып барылуы да күңелгә рәхәтлек бирде. Ак кирәк, күк кирәк дигән татар халык уенында балалар белән бергә әбиләр дә рәхәтләнеп катнашты. Ахырда юмарт убырлы карчык барлык балаларга капчыкларга салынган татлы бүләкләр тапшырды. Вот у нас стоит в центре ведущий, мне около него сделаю большой-большой классный круг. Остановились, похвалитесь вашими красивыми мешочками. Как всегда, по елабушке. Вот такие мешочки. А теперь положили перед собой мешочки. Унжили. Отвернулись. На другую сторону. В другую. Рина! Играй еще. Ну, что-то музыка. Побежали. Ай, да крутятся мешочки. Веселые мешочки. Поднимите, похвалитесь, где у вас мешочки. Вот такие красивые мешочки у нас. Ели в лесу под елью белка песенки поет. И орешки все грызет, а орешки непростые, все скорлупки золотые. Ядра чистый изумруд, вот что чудом так зовут. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.
Прогноз погоды на 13 декабря. В Елабуге в воскресенье будет пасмурно, без осадков. Днем температура составит минус 9 градусов, ночью минус 9. Атмосферное давление будет составлять 771 мм ртутного столба. Нурлы иртә, кояш нуры, күңел нуры, алабуга нуры, алабуга нуры, алабуга нуры, алабуга нуры. Безнең нурлы газетабыз. Районда булган вакыйгалар, хәбәрләр, кызыклы әңгәмәләр, намаз вакытлары, телевизион программа, белдерүләр. Район сулышы, аның ни белән яшәве хакында хәбәрдар булырга теләсәгез, Алабуга нурына язылмый калмагыз. Алабуга нуры. Кызык. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Процедура банкротства бесплатна. Компания «Финансовый юрист» на своей страничке ВКонтакте проводит розыгрыш. Условия просты. Подписка на группу и репост записи. Победители получат скидку в 30, 50 или 100% на процедуру банкротства. Подробности по телефону 8 904 719 90 20. Коттеджный поселок Гренландия – это возможность жить рядом с национальным парком Нижняя Кама. В поселке уже началось строительство первых домов и подведена линия электропередач. Строительство газопровода начнется весной 2021 года. Приглашаем вас выбрать земельный участок с новогодней скидкой. Телефон офиса продаж 8 965 609 28 28. Совершим добро вместе. Фонд Анжелы Вавиловой собирает средства для лечения детей из Елабуги. Им срочно нужна ваша помощь. Каждый рубль может помочь детям с тяжелыми заболеваниями. И даже незначительный вклад способен помочь ребенку вновь стать счастливым и здоровым. Давайте вместе поможем вылечиться детям из Елабуги. Пенсионный фонд информирует, гражданам, уходящим на пенсию, заявление для ее назначения необходимо предоставить через личный кабинет застрахованного лица на сайте www.pfrf.ru. Делимся новогодним чудом. Самая низкая цена на рекламу в году. 620 показов в эфире. 31 день трансляции. Плюс дарим подарки. Всего за 15 490 рублей. Подробности по телефону 3 25 45.
Внимание! 14 и 15 декабря в кинотеатре «Иллюзион» последняя выставка продажи шуб в этом году. Большой выбор мутона, норки, дубленок и мужских курток. Низкие цены от производителя. Любимая акция «Меняем старую шубу на новую» со скидкой 30%. Ждем вас с 9 до 19 часов в кинотеатре «Иллюзион». Нет возможности оплачивать по кредитам или имеются просрочки? Компания «Финансовый юрист» поможет освободиться от непосильных долгов. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20.